Ассаламу алейкум, мухтарам милләттәшләр, сез Татарстан яңа ғасыр каналында татарлар тапшыруын карыйсыз. Бу атна дәвамында сезнең белән мин, Инсаф Абдулла булырмын. Бүгенге программада. Самый-самый безнең мечта бик күп монда яшьләр булсын. Хабаровскидагы халкыбыз ничек яши, милли мәсьәләләрне ничек хәл итә? Мин арка карарга бик яратмыйм, ярамыйм. Мин алынга карап киләчәкне барлап кына яшәргә яратам. Борынгы Сембер төбәгендә иҗат итүче шагыйрә Наҗия Шагаева. Проект бигрәк тә матур аерылып тора, креатив һәм үткән заман белән киләчәк заманны бәйли. Шиккән кул яулы конкурсы Башкортстан баш каласы Уфада. Милләттәшләрем, безнең татар халкы яңгырасын өчен безгә үзебезнең татар телен белергә кирәк. Халкыбыз фольклорын барлау, жию, таныту уңайыннан Төмән өлкәсендә түгәрәк уен фестивале башланды. Тапшыруыбыз ахырында 100 ел элек сәхифәсе. Татарстаныбыздан читтә яшәүче милләттәшләребезнең бер-берсенә терәк булып, дус тату яшәүләре куандыра. Ирак Көнчыгыш федераль округында урнашкан Хабаровский шәһәрендә менә инде 15 ел татар милли мәдәни автономиясе эшләп килә. Җирле татарлар өчен ул икенче икебек якын. Иш катлы мәсетләре дә бар. Әмма ул шәһәрдәге барлык мөселманнарны сыйдыра алмый икән. Әлеге вазгыятны милләттәшләребез ничек хәл итәргә җыена? Нинди юллар эзли? Хабаровскидан Ләйсән Уафина видео язмасында. Ирләр һәм хатын-кызлар айрым телләргә бүленеп утыралар. Татар милли мәдәни автономиясендәге очрашулар әнә шулай мөселманча уза. Өстәлдә һәрвакыт милли ризыклар һәм хәлләл ашамлыклар. Требуется автономия обязательно. Самый безнең мечта бик күп монда яшьләр булсын. Вот балалар, уланнар күп булсын. Вот у безгә кирәк. Мне нравится петь всегда татарские песни дома. Меня научил дедушка татарскому языку. Спасибо ему. Мне очень нравится петь татарские песни. Меня это очень сильно вдохновляет. У меня появляется настроение, когда не грустно. Безгә сакларга бит кирәк татар милләтене. Монда да кирәк сакларга. Без бит татарлар бөтен дөньяда. Хәмзә хәзрәт Кузнецов биредә ислам кануннары дәресләрен укыта, вагазлар сөйли. Җирле татарлар бергә җыелышып, шатлыгын да, кайгысын да уртаклаша. Әйе, без монда киләбез, сөйләшәбез. Это здесь, вот это действительно островок счастья. Потому что здесь мы можем обсудить любые темы. И мы не боимся, что нас кто-то не поймет, потому что мы единоверцы. И мы сюда ходим всей семьей. И хочется попасть на нашу родину, поговорить, послушать, родной язык послушать, как разговаривают у нас татари, как разговаривали у нас на родине, как наши бабушки, дедушки. Очень хочется. Җирле мәчеткә дә кереп чыктык. Бу мәхәлләгә 2004 елда нигез салынган. Хабаровск шәһәрендә 15 меңгә якын мөселман исәпләнә. Җомга намазына 10 мең чамасы кеше килә. Моның кадәр халык бинага сыймый билгеле. Соңга калучылар ишек алдындагы келәмнәрдә укый. Безнең монда дөреслектә әлбәттә проблемаларыбыз бар. Ни өчен дигәндә, чөнки халыгыбыз бик күп килә мәчетебезгә. Аллага шөкер, күп җәмәгатебез мәчетне полностью тутырып тутыра һәм хәтта инде ул нәрсәдә мәчеттән тыш урамда да утыручылар бар инде. Шуңа күрә инде безгә монда бигрәк тә бер яңа соборный мәчет кирәк, чөнки бүгенге көндә Хабаровскида официально буларак, рәсми буларак мәчет юк икән. Бар молильный дом дип әйтәләр инде. Һәм шуңа күрә инде без Аллага шөкер җир алган идек. Һәм Ходай аса насыйп булса инде шул җирдә яңа бер мәчет төзи башлыйбыз, чөнки безнең монда бик ихтиячыбыз бар инде.
Әйе, тиздән Хабаровск шәһәрендә Җәмих мәчете дә барлыкка киләчәк. Урыны инде бүлеп бирелгән дип белдерделәр. Мәчеттә балалар булуы, мәдрәсә эшләве сөендерде. Күбрәк без монда ахлакка инде тәрбиягә күбрәк бирәбез. Гыйлемгә түгел дә күбрәк мөселман гореф-гадәте буенча яшәсен дип бала. Чөнки бу балага инде укыган балаларга, аларга һәм мәктәп, һәм дини бигрәк авыр булыр дип без инде күбрәк аларга нәшә тәрбия дип бергә тырышабыз. Владивостокта нигез сала башлыгыбыз хәрәкәт как раз шуны сөйләшеп утырайдык. Җитәкчеләр белән где-то, наверное, майның башларында җыелышып, корбаннар чалып, азаннар укып, бу эшне башкартып җибәрергә кирәк. Икенчедән, безнең Алла берсә Магаданда быелны тоже шул май айларында тагын башлатырга ниятлебез. Аннары Хабаровск монда булган Джәми мәчетенең проектын хәр әзерлебез. Алла берсә, может, кыз көне яисә киләсе елны яз көннәрендә башларга тоже ниятлебез. Әйе, җиң сызганып эшли һәм күркәм итеп горур яши милләттәшләребез. Ләйсин Вайфина, Татарлар, Хабаровск. Дәвам итәбез. Ул әдәбиятка соңарып килсә дә, кыска гына вакыт аралыгында 7 китап чыгарырга өлгерде. Аның шигырьләренә композиторлар җырлар яза, үзе төбәгенең татар иҗтимагый тормышында катнашырга да вакыт таба. Сөзебез Ульяновский өлкәсендә яшәүче шагыйрә Наҗиапа Шагаева турында бара. Борынгы Сөмбер төбәгенең танылган шагыйрәсе һәм аның иҗат юлы турында бу төбәктәге хәбәрчебез Рамис Сафин бәян итәр. Әле моннан 10-15 ел элек Наҗиапа минем шигырьләремә язылган җырларны менә шулай зур сәхнәләрдән башкарырлар дип башына да китермәгәндер. Аның сүзләренә, аның шигырьларына язуы бик җиңел. Үзеннән үзе килеп чыга. Мин аның шигырьләрен укыдым да шундук тигедә килеп чыкты. Яраклардан карап киләм шанлы басуларына. Шүпрәле районының җырларда җырланган чынлы якларында туып үскән шигъри җанлы кызны язмыш узган гасырның 70-нче елларында Ульянс якларына китерә. Чынлы турында җырны ишеткән саен минем тирәм күземнән яшьләр килә, потому что Алагая барган саен так күңелләрне туган якка табан тарта бара. Әйе, Наҗиапа тормышының байтак өлешен туган якларыннан ситтә Ульянс өлкәсендә үткәрә. Шуңа күрә чит җирләрдә яшәүнең ни икәнен ул үз язмышыннан чыгып бәяли. Авылдашы Раулга тормышка чыккач, яшь гаилә Ульянс өлкәсенең Зур Нагаткина бистәсенә күченеп килә. Гомер буе сәүдә системасында эшли. Балачакта кулына каләм алып шигырьләр язып караса да, иҗат белән ныклап, лаеклы ялга чыккач кына шөгыльләнә башлый. Беренче каләм кибереткән вакытым минем 7-8 яшьләрендә иде. 7-8 яшьләрендә мин яздым да аны газетка җибәргәнем. Газетта мин аны чыгармадылар, белмим, ышанмадым, минем үземә ышанган кебек булды. Ишеннән битне балачак Булгастан киңелем төште, ишеннән соң язмадым. Шуңа күрә мин 50 яшендә полностью язырга тотындым. Аны мәхәббәт җырчысы да, трибун шагыйр дип тә атамыйлар. Аның дәүләт бүләкләре дә һәм мактаулы исемләре дә юк. Ләкин башка бик күпләрдән аермалы буларак, аның киң күңеле һәм шигъри җанлы олы йөрәге бар. Табигатьтә аңа кешеләрне ярату хисен һәм иҗади сәләтне бер дә кызганмый, мулдан биргән. Аның иҗаты күп кырлы, әлбәттә үзенең туган ягы, туган җире турында, туган илебезгә мәхәббәт турында ул халыкта менә шундый рухи, әхлакый тәрбия бирүгә юнәлдерелгән аның иҗаты. Табигате белән ниндидер бер сихри кеше ул. Үзе шундый ул аның әйтеп бетергесез кеше бар. Без аңа карап, ул гарәп хәрефләрендә бик тиз өйрәнде. Коръәнне дә бик тиз өйрәнде. Күп кенә аның шигырьләренә җирле композиторлар киләргә дә җырларга да салдылар инде. Инде менә ничә еллардан бирле Наҗиапаның шигырьләрен беренче булып укучы да, тәнкыйтьчесе дә аның ире Рауил абый икән. Мин обязательно укыйм, мин аны төзәтәм дип әйтәм. Шулай, шулай, Наҗияны мин сорадым, мин обязательно шулай. Әтәм, бұнан бірсәк болай, ирак керек, аннан да хайран дейді. Наҗиапа Сембір татарларының иштимағы тұрмышына әдәбиятқа чағыштырмаша көптән түгіл, салмақ қына келіп кірді. Шулай да бірнеше ел ішінде ол 7 китапта шығаруға үлгірді. Ширатта 8-нчесі, ижат білән шығырләні үстіне шағира иштимағы қаракетті де ең активлардан. Бүтін ниндегіле чаралар үткерсек та районымызда, ол енді біздің кезік шақпашы шекелі әр бір бәйрәмнің бізәгі болып тұра. Бір қачанда ола ұрсын, бүтін ішіндәрі бенде ол бүтін жерге ашқынып, шатланып, матырып, күңіл көтеріліп,
Шулай бетенесе бейрәмнәргә килә. Миңа 65 яш тулса да мин үткәннәр белән яшәмим. Киләчәккә карап гомер итәм ди бүгенге тантана хуҗасы. Мин арка карарга бик яратмыйм, ярамыйм. Мин алынга карап киләчәкне барлап кына яшәргә яратам. Мин тормышка каршы кеше булгачтан мин киләчәккә табам кылып яшәйм. Мин беркайчан да үземнең яшемне яшермәдем. Мин яшемне яшәргә яратмыйм. Ул барысы да үзем беләм. Мин барысы да жанымда, тәнемдә, битемдә, йөземдә, бар тормышның бөтен авырлыгы да, җиңеллеге дә минем барысы да йөрәгемдә инде. Әйе, аның иҗатта гына түгел, тормышта да үз канунлары, үз кагыйдәләре бар. Ул беркайчан да кешегә иярмәс. Замана үзгәрә дип үзгәрергә дә тырышмас. Чөнки гаиләдә алган тәрбия әнә шундый. Ульян Сылкәсеннән һәм Татарстанның Чүпрәле районыннан Рамис Сафин татарлар. Шагыйрь һәм җәмәгать фольклористы Хади Такташ исемендәге әдәби премия лауреаты Илдус Гыляҗев вафат. Гомере буе авылны, авыл халкын кайгыртып яшәгәне иҗатында да чагылды. Без аның якыннары, туганнарының кайгысын уртаклашабыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз алдагы минутларда. Проект бигрәк тә матур аерылып тора, креатив һәм үткән заман белән киләчәк заманны бәйли. Чиккән кул ялы конкурсы Башкортстан баш каласы Уфада. Милләттәшләрем, безнең татар халкы яңгырасын өчен безгә үзебезнең татар телен белергә кирәк. Халкыбыз фольклорын барлау, жию, таныту уңайыннан Түмән өлкәсендә Түгәрәк уен фестивале башланды. Тапшыруыбыз ахырында 100 ел элек сәхифәсе. Элекке замандардан ук халкыбызда шиккән кул яулык зур мәгънәгә ия булган. Әбиләребез сөйләүенчә, аның белән кызлар хисләрен аңлаткан кул яулык аша тугрылыкта вәгъдә бирелгән. Шиккән кул яулыклар сугышка киткән яугырларның йөрәк түрендә йөргән. Аларны туган як белән бәйләгән. Гомумән, кул яулык тарихы бик еракка сузылган. Уфада татар телендә нәшер ителүче Кызыл таң газетасы хезмәткәрләре кул яулык чигүчеләр конкурсын оештырды. Анда республиканың төрле төбәкләреннән бик күп кул эшләре осталары катнашты. Бәйгегә йомгаклар ясау үзе бер зур бәйрәмгә әверелде. Теманың дәвамы үз хәбәрчеләребез видео язмасында. Кул яулык чигүчеләр конкурсын Кызыл таң басмасы узган елның март аенда ук игълан итә. Хисләремне кул яулыкка шигәм дип аталган бәйге гәзитнең 100 еллык юбилеена багышлануда әйтелә. Конкурска республиканың 2 дистәгә якын районы һәм шәһәреннән 50гә якын эш кабул ителә. Хисләремне кул яулыкка шигәм дигән проект бигрәк тә матур аерылып тора, креатив һәм үткән заман белән киләчәк заманны бәйли, гореф-гадәтләребезне сакларга ярдәм итә, чөнки минем дә әтиемнең 45 ел элек шиккән матур диварга илә торган зур күргәзмәгә әлерлек шигүе бар. Ул молдаван кызы чәчкә тутырган кәрзинне күтәреп тора. Әтием юк инде, әмма ләкин көндә ул мин чәчәкләрне күрәм, ул кызны күрәм. Ул бит бөтен күңеле белән, бөтен хисләре белән шиккән шул хәтле матур итеп, җылы итеп. Нур театрында спектакльләр алдыннан еш кына шушындай күргәзмәләр, очрашулар үткәрәләр. Ләйсән Сираеваның бүлекчәсе, информацион бүлекчә дип атала инде ул. Бик зур эшләр эшләй. Зур итеп рәхмәт әйтәсе килә Илдар Азгамышка, татар Нур театрының директорына. Ул безне нинди генә чара үткәрсәк тә бик матур итеп каршылый. Без монда туган өйгә кайткан кебек кайтабыз. Конкурсның финал өлеше Уфа Нур татар дәүләт театрында уза. Жюри әгъзалары сыйфатында төрле иҗтимагый оешмалар вәкилләрен дә чакырганнар. Алар арасында Сәхип Җамал белән берлек оешмалары гүзәл затлары да бар.
ғади сәнгат сүйүүчүлөрүнүн фикирлери да тыңдалат. Эшлер түрлү болганга, алар бирнеше номинацияда бейлене. Эйтик, Ирак тарыхлы дистелеген жылдар элек чигилген кулуялыклар истелик номинациясына бирлешти. Жаңараак башкарылган эшлер Замана устасы номинациясында Кызылтанга 100 жыл, тарыхый кулуялык, тамашачы сүйүү, балалар ижаты номинацияларында жеңүүчүлөрүнүн эшлери да бик матур. Жеңүүчүлөр дипломдор менен бөлөкленди. Биш катнашуучуну Нур театры алдагы спектакльдерге чакыруу билеттери менен бөлөкледи. Матур кулуялыкларны коюлган, чигилген кулуялыкларны көргөндө гажеп итеп карап койдум. Алар арасында биздин шагыйрларыбыз да уста экен. Нак биздин шагыйрларыбыздын ишлери шул катлы матур болуп айрылып турду. Исимлерин да биринчесин атап кетерге мүмкүн. Дил апанын кул ишлери шул катлы матур болуп, ул хаттаки тукайыбызны шиккен биздин. Шулай ук башка шагыйрларыбыз Залифа Кашапова, Рашима Мустафина мына шуларны көрүү көңүлгө кубаныч иштеди. Демек биздин хатын-кызларыбыз кул ишлеринде да уста, һәм шулай ук алар шигырларында мына шушы кулуялыкларны шиккен кебек. Матур иттереп, шигип, нәзакәтле иттереп иҗат итә беләләр. Конкурсның мәдәни өлеше дә бик күңелле. Уфа Нур татар театры артистлары әзерләгән җырмаңнар бәйрәм рухын үсти. Бәйгедә катнашучыларны 5 апрельдә Конгресс холл бинасына чакырдылар. Анда Кызыл таң газетасының 100 еллыгына багышланган зур бәйрәм була. Шул көнне кулъяулыкларны яңа күргәзмәдә күреп булачак. Бизәкләрнең иң затлылары күңел көзгесендә чагылсын. Халкым жаны бездә сүрелмәсен. Милли бизәк булып үрелсен. Фәнис Фәтхи, Татарлар, Уфа. Дөрес, халкыбызның милли гореф-гадәтләре, йолалары иң беренче чиратта авылларыбызда саклана. Шушы көннәрдә Төмән өлкәсе салаларында Түгәрәк уен татар фольклор фестивале үз эшен башлап җибәрде. Кайсылары халкыбыз иҗатында яши, ә кайсысы инде сүзлекләрдә генә калган. Фестивальнең максаты да менә шул югалып баручы байлыгыбыз татар халык фольклорын барлау, җыю, таныту. Быел ул нинди яңалыклар ачар? Бу хакта киләсе сюжетыбызда. Түбәтәйләрне хәтерләткән Себер бауырсаклары гомер-гомергә игътибар үзәгендә. Кемнеке зуррак, шул иң уңганы. Аларны әзерләү өчен осталык кына җитми, күңел җылысын бирү кирәк. Төмән өлкәсенең Яркәү авылында узган фольклор фестивалына җыелган кунакларны әнә шул гаҗәеп тәмле ата-бабаларыбыздан килгән милли ризыклар һәм күргәзмә белән каршы алдылар. Бу төбәктә сакланып калу ягыннан халык аваз иҗаты, музыкасы, ә иң мөһиме тел, бәлки милли ризыкларга караганда күпкә калышадыр. Милләттәшләрем, безнең татар халкы яңгырасын өчен безгә үзебезнең татар телен белергә кирәк. Мәктәптә генә дәресләр белән безнең оныкларыбызны, балаларыбызны татар теленә үрәтә алмаслар. Шуның өчен безгә өйдә сөйләшергә кирәк үзебезнеңке оныклар белән, малайлар, кызлар белән и алар безнеңке өнәрләребезне белсеннәр. Хәзер алар безнең ислам дине юлында күпләр йөри иде. Без бабайларны, карчыкларны әр вакытта чакырып торабыз, алар күрәләр. И менә безнең татар телен обязательно белсеннәр өчен җыр моң белән күңелләренә танып калсын иде безнең татар теле. Төмән өлкәсе Яркәү районында 73 авыл исәпләнә. Шуларның 17-се татар, Себер татарлары яшәүче авылларның берничә йөз еллык тарихы бар. 20-нче гасыр башында барлыкка килгән авылларга Идел буеннан килеп төпләнгәннәр. Алар да елга бер тапкыр менә әлеге төбәк фестивалендә үз бизәкләрен күрсәтәләр. Әлеге чараны 7 ел элек Төмән өлкәсе татар конгрессы оештыра. Аның максаты үткәннәрне барлап татарның борынгы мәдәниятен саклап калу. Дөресен әйткәндә, ул вакытта саклау түгел, коткарырга кирәк иде, ди фестивальнең җитәкчесе Вәлимә Ташкалова. Хәзер инде эшмәкәр Ринат Насыров ярдәме белән без һәр язны Төмән өлкәсендә иҗат итүчеләрне барлыйбыз. Минең белән без 3 кеше йөрибез. Алар специалистлар, кемсе инструментта, Гадиевлар шикелле, как Минибаев, үзенең коллективлары бар музыкальный, фольклорный. И безнең менә бүген Ярков районында специалистлар, которые йырлар белән булалар, Сурметова, ул Себер татарлар йырларны үзенең авылында, башка авылларда табып, истеп,
китаплар яза. Аншы, ансы яхшы. Но, конечно, аларга бы как-то, может быть, более юрегали, что ли, башка ауларда, алыз ауларда. Мин хургам хазыр уйлаганда нима булыр, 3 ел булса, 5 ел булса, но пока бы елларда коллективлар бар. Кызыл-Яр ауылы укушылары үз чыгышларында 100 ел элек узган жырлы бийүлү ауыл кечелерин көрсәтәләр. Күп жерлекте яхшы таныш. Анда Сибир һәм Идел буйы татарларының гырыф гадәтләре бер. Төрле жерден китаптан да алабыз. Бу менә китап каплы токаны булды, кемишләме шулашамы табышмак булды. Шулай менә өйрәтәбез малайларга жеткерергә тырышабыз. Хотя бы белсеннәр. Фольклор деп этнография болғанда табышмақ та кере, мәқәл де кере, татар жыры да, тоқмақлар да, шоян жырлар да, бейюлер де, хәм мәзәкләр де бүтінісін көрсетерге вақытта әс, 5 минутта көрсетерге, ну, енді тырыштылар малайлар, нечек болғандыр енді, өзләренә бик яратып, уйнадылар. Хәзер укучыларыбыз бер-берсе белән ана телендә аралашмый, ә менә мондый чыгышларда аларга үз телләрендә сөйләшергә, аралашырга да мөмкинлек бар ди Кызыл-Яр мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы, вакытлыча ансамбль җитәкчесе. Әйе, мәдәният өлкәсендә махсус белеме булган белгечләр юк дәрәҗәсендә. Это очень большая проблема, так как люди в основном уже в возрасте, молодых кадров у нас не хватает. Кызганыч хөнәр осталарына кытлык, татар халык җырлары авыл көнкүрешеннән сәхнәләргә үзешчән төркемнәр башкаруына гына кайтып кала бирә. Татар фольклор фестивалының максаты хөнәр осталары төркемнәр барлыкка китереп мәдәни байлыкны саклап калу. Аның финалы апрель аенда узачак, лауреатлары Бөтен Россия түгәрәк уен фольклор фестивалендә катнашачаклар. Ләйсән Әсәдретдинова, Софья Хәйруллина, татарлар, Төмән өлкәсе. Элек татар басмаларында нинди вакыйгалар яктыртылган? Халкыбызны нинди мәсьәләләр борчыган? Бу хакта 100 ел элек сәхифәсендә. Исәнмесез татарлар тапшыруын даими караучы тамашачыларыбыз. Без сезнең белән гадәттәгечә Казан Идел буе федераль университетының Николай Иванович Лобачевский исемендәге фәнни китапханәсендә. Бұрынғы қоязмалар һәм сирәк китаплар бүлегінде. Алдыбызда 100 ел элек нәшер ителгән Аваз газетасы. 1917 ел 22 апрель саны. Бөтен Русиядәге укытучылар съезды. Казанда булачак ғымуми укытучылар съезды хақында матбуғатта күрелгән иде. 20 апрельдә укытучыларның съезды башланды. Съездның беренче мәҗлесе рәис сайлау һәм мәсьәләләрне нәүбәткә кую. Телеграммар җибәрү белән үтте. Рәислеккә Әхмәтҗан Мустафа, аңар мөгавиннәр Габдулла Шинаси, Фатима Дәүләткилдиева, сәркәтиплеккә Салах Камал һәм Гөлмөнәүәрә Нугайбәк сайландылар. Нәүбәттәге урыннарга телеграммар җибәрелде. Баш министр Львовка, яңа хөкүмәткә, Гаделия министры Керенскийга, эшче солдат вәкилләре Советы рәисе Чхиидзега, мәгариф министрына, мөселман мәркәзи бюросына, Габдулла Бубыйга, Каяз Исхаковка. Съезд түбәндәге мәсьәләләрне караячак. Беренчесе. Русиядәге бөтен укытучыларны җыештыру, областной уездәге һәм губернский бюролар тәшкил кылып, мәркәз бюро ясау. Икенчесе. Халыкка фикер таратуда нинди юл тоту. Без укытучылар съездыннан күп нәрсә көтәбез. Укытучылар һәр вакыт халыкның ишендә, үзәгендә торганда бирелгән хукукны белеп истифада итерләр дип хөснүзан кылабыз. Әлбәттә, халыкның агаруы, мәгънәви алга китүе икътисади хәлдән киләдер. Хәзер көч халыкта. Шул көч белән халыкның бөтен теләген алырга тырышу, шул юлда хезмәт итү барыбызның беренче бурычыбыздыр. Укытучылар съездына шын күңелдән муафагыят теләп, аның матур нәтиҗәләр тудыруын көтеп торабыз, дип хәбәр итә Аваз газетасы хәбәрчесе. Менә шундый яңалыклар, дуслар. Күрүгезчә, укытучы исме безнең милләтебез арасында зур ихтирамга лаек. Элек-электән без укытучылардан белем алып, якты киләчәккә умтылып яшәгәнбез. Үз укытучыларыгызны онытмагыз. Һәм инде тарихыгызны, телегезне саклап, алдагы буыннарга да җиткерегез. Сау-сәламәт булыгыз. Татар, татар булып калсын.
Бүгінгі әміне шулар құрметлі тамашашыларыбыз. Бүгінгісін өткендегін жұйса, келешектен мәхрум ұл халық. Иртеге тағыны шырашырбыз. Сау болығыз.